бик көтелмәгән булды. Әле һаман да ышанып булмый. Өндә йөрим, мин төштәме дип уйлаган чаклар бар. Ничектер, ләкин тормыш йөре алды да алып керде дә куйды. Ризалашу авырак булды. Бер ай ярым мин бик уйладым. Йокысыз төннәр, шикләнүләр, мең сорау. Һәм шушы сорауларга ничектер үзеннән үзе җавап та килә барды. Һәм мин ризалаштым. Мин моңа кадәр консерваториядә һәм телевидениедә по совместительству эшлидем. Телевидениедән китмәдем. Әле мин анда декрет ялында һәм чөнки телевидение минем күптәнге хыялым иде һәм мин аңа елдан артык килдем аңа таба. Әле үземне ул өлкәдә бөтенләй ачып бетермәдем дип уйлыйм. Шуңа күрә әле мин телевидениедән үземне киттем дип санамыйм. Беренче эш ул безнең 30 еллык 22 декабрьгә кадәр без инде бераз үзгәргән булып тамашачыга килергә тиешбез. Бу инде безнең ребрендинг дибез, йөзе үзгәрә, логотиплары, сайты. Әлбәттә җитешә алырга тырышырга кирәк, чөнки бу эш бик глобаль диләр, һәрберсе җитешә алмыйсыз, елдан артык вакыт кирәк, ләкин бик җитешәсе килә, бик күп эшләргә күп көч куярга кирәк. Менә без Ринат абый белән сөйләшәбез, уртак фикергә килдек. Хәзер инде әле Калиптә генә ачыла башлаган яшь композиторларны без инде яңа премьераларга керттек. Алар музыка иҗат итәчәк. Миләүшә Хәйруллина, Ильяс Камал, Илмир Низамовны инде беләсез. Булай үзгәрешләргә килгәндә репертуарга менә беренче үзгәрешне, әгәр дә октябрь афишасын карасагыз, монда Әлиф булачак, Калип булачак. Безнең тарафтан әле шундый проектлар гына. Театрның ниндидер ичке репертуарында әле килмәгән килеш, танышмаган килеш, бу дөрестә түгелдер, ниндидер үзгәрешләр кертергә. Ләкин без инде уйлыйбыз, без хәзер бөтен репертуарны карап, бәлки тәнкыйтьчеләр белән карап, Калиптә монда эшли дигән сүз өчен генә түгелме бу дигән сорау куйдылар үз чиратында. Инде артистлар киресенчә бу Калип мәйданына әйләнеп, без театр югалып калмаспызмы? Әлбәттә, менә бу сорау, ул бик дөрес сорау бер яклап, ул мине үземне дә бик борчый. Әлеге көнгә кадәр без уйлыйбыз, Калипне рәсмиләштерү турында уйлыйбыз, бәлки театрның филиалы буларак ул эшләр. Ләкин актерлар бердә борчылмасыннар иде. Менә актерларга менә бернинди камаучыда булмаячак. Бары тик алар эшләмәгән көнне без ниндидер мәйданда булачакбыз һәм инде аларның үзләрен дә җәлеп итә алабыз. Менә яшьләр белән таныштым мин әле күптән түгел генә. Моңа кадәр һәрбер өлкән актерлар, урта буын актерлар белән очрашкан идем. Без яшьләр белән җыелып утырдык, сөйләштек. Миңа бик күңелем булды бу яшьләрдән Калиптә рәхәтләнеп аларны кулланырга мөмкин, чөнки аларга үзләренә эш җитми. Эш җитсә дә тагын да ниндидер яңалыкка омтылалар. Менә яшьләрдә шушы яну бар, менә шу януны күрү, шуңа күрә бер дә инде без интернетта бүгенге көндә эшли башладык. Кариев Калип дигән кыска гына менә без яңа дулкыннарны эшләдек. Шагыйрьләр белән Калип бик күп эшли. Менә шушы шагыйрьләрне, шигырьләрен, иҗатын актерлар укыячак һәм инде кыска гына видеолар булып барачак әле менә социаль челтәрләрдә. Бу Калипкә бина нәкъ мәйдан шушында була дигән сүз булды. Без ребрендинг дидек, дизайнерлар, студентлар арасында конкурс, әле положениены эшләдек. Конкурс игълан итәбез һәм инде бу сайтка гына кагылышлы түгел, бу инде афишаларда да чагылачак, логотипта да чагылачак, һәм инде театраль фойені. Чөнки менә әле күрсәгез, анда әле атмосфера җитми, театр атмосферасы. Һәм менә шуны булдырырга иде. Шуңа күрә без конкурс игълан итәбез. Менә иртәгә бүген менә әгәр дә яшь дизайнерлар булсалар, аларда катнаша ала, аның әлбәттә инде беренче, икенче, өченче урыннар билгеләнәчәк һәм күпмедер сумма җиңүчеләргә тапшырылачак. Инде хыяллардан килгәндә, ул 2019 елның беренче яртысында, уртасындадыр бәлки, Башкортстанга гастрольләргә чыгу.